Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Тимер аяк, матур кием, колакчыннар. Район башлыгы һәм җитәкчеләр балаларның яңа ел хыялларын тормышка ашырды. Чаңгыда һәм сноубордта шуабыз. Шәһәр халкы һәм кунаклары актив ял сайлый. Кунакларны көтәләр. Татарстанның көньяк көнчыгышында яңа ел чаралары программасы билгеле. Республикада Теләк чыршысы акциясы узды. Аңа әлмәтләр дә кушылды. Администрация һәм предприятие җитәкчеләре 273 баланың хыялын тормышка ашырды. Бу тормышлары авыр хәлдә калган балалар, шулай ук махсус хәрби операциядә һәлак булган катнашчыларның дәвамчылары. Әлеге изге эшләр турында тулырак Алсу Әхмәтҗанов материалында. Теләк чыршысы яхшы гамәл кылырга теләгән кешеләр өчен, ярдәмгә мохтаҗ яисә әти-әнисен югалткан балаларга яңа елга бүләкләр бирә торган яки теләкләрен тормышка ашыра торган чара ул. Луч телекомпаниясе директоры Лариса Круг быел Шәмсетдинов гаиләсе балаларының теләкләрен үтәде. 15 яшьлек Ландыш открыткага яңа спорт костюмы, ә 11 яшьлек Раил яңа ел пижамасы дип язган. Новый год — это же время волшебства. И желание Раиля мы исполнили. Держи. Вот тебе еще сладкий подарок тоже. И желание Ландыш тоже, спортивный костюм. Мы тоже исполнили. Аларның теләкләре тормышка ашты һәм яңа ел алдыннан алар бу бүләкләрне алдылар. Бу гаиләнең әле әнисе һәм әбисе дә игътибарсыз калмады. Яңа ел тылсымына балалар гына түгел, өлкәннәр дә ышана бит. Ну, он мне понравился, особенно пижама Человека-паука. Это просто мой самый любимый супергерой. Как тебе Новый год? Нравится тебе этот праздник? Да, нравится. Каждый раз за столом самое вкусное, и я лопаю это все с удовольствием. Бүген шәһәр башкарма комитетының икътисад һәм сәнәгать идарәсе башлыгы урынбасары Ренат Сабиров та Михаил һәм Степан хыялларын тормышка ашырды. Бу гаилә егетләре тимер аякта йөрергә, өйрәнергә күптән хыялланган, ләкин моның өчен аларның тимер аяклары гына булмаган. Ә менә хәзер балаларның хыялын тормышка ашырырга барысы да әзер. Ну, конечно, для многих детей, кто нуждается в особой поддержке, это имеет огромное значение, и это вдвойне приятно. Әлбәттә, ярдәмгә мохтаҗ булган күп балалар өчен бу бик мөһим. Баланың күзләрендә шатлык күрү рәхәт. Мин барыгызны да шушы хәйрия акциясендә катнашырга, балаларга ярдәм итәргә һәм яңа ел мөгъҗизасын өстәргә өндим. Аннары дөнья яхшы якка үзгәрәчәк. Обратиться в службы социальной поддержки населения и помогать, и дарить детям какое-то новогоднее чудо, и тогда наш мир будет меняться в лучшую сторону. Россия хөкүмәте әгъзалары да балаларның яңа ел теләкләрен тормышка ашыра. Әлмәттән 15 яшьлек Тимурның теләге язылган ачык хаты Россия Ерак Көнчыгышны үстерү министрлыгы башлыгы Алексей Чукунков хәләккән. Яшүсмернең теләге гадәти түгел. Ул метро машинисты ролендә булып карарга теләгән. Тимур, у нас в московском метрополитене ходит чудесный дальневосточный экспресс. Побываешь в поезде, который расскажет тебе об удивительных красотах Дальнего Востока. Надеюсь, когда-нибудь приедешь к нам в гости. Тимур үзенең күптәнге хыялын тормышка ашырды. Поезд машинисты ролендә булып карады. Шулай итеп, әлеге очрак реаль булмаган теләкләрне дә чынбарлыкка әйләндереп булачагы турында сөйли. Димәк, дөрес хыялланырга кирәк. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел алдыннан соңгы эш атнасында Луч телекомпаниясе коллективы Салават күпере төсләре белән флешмоб оештыра. Һәрбер эш көненә бер төс билгеләнә һәм атна дәвамында хезмәткәрләр шул төстәге киемдә яки берәр нинди атрибут белән килергә тиеш. Әлеге матур һәм күңелле традиция телекомпаниябездә 3нче ел үткәрелә һәм елдан-ел катнашчылар санын арттыра. Дүшәмбедән җомгага кадәр телекомпания хезмәткәрләренә шеф-редактор Альбина Аглиуллина төзегән исемлек нигезендә билгеле бер төсне кертеп үз образын төзергә кирәк иде. Шоу-бизнеста йолдызларның бер төрле кием киеп дөньяга чыккан күренешне модалы конфуз дип атасалар да, безнең телекомпаниядә идеяны күпләр шатланып һәм энтузиазм белән кабул итте.
Менә бүген без 6-та киенергә булдык. Шундый төстә кием булмагач, мин үзем менә мондый бүген 6-та яулык бәйләп килдем муеныма. Шул бик кызык, бик күңелле үткән шушы атналар яңа ел алдыннан. Барыгызда яңа еллар белән тәбрик итәсем килә. Барыгызга да исәнлек, саулык, исән-сау булырга язсын яңа ел белән. Кайберәүләр көндәлек образыңа төрлелек кертү һәм гардероб ревизиясын үткәрү өчен менә дигән сәбәп дип тә билгеләп үтте. Беренче көнне гомумән мин аның турында онытканмын. Әмма ләкин шуңа да карамастан төсем туры килгән бу бик тә кызыклы. Гадәт дип уйлыйм безне, һәммә безнең коллективыбызны тагы да ныграк, тагы да дуслырак итәргә ярдәм итә. Истәлеккә яхшы кәеф һәм искиткеч фотосурәтләрдән тыш, хезмәткәрләр экспериментның башка плюслары да бар ди. Мисал өчен гардероб янында озак башватып торырга кирәк түгел. Иртән торып бүген нинди төс хөкем сөрә икәнен күргәч, вариантлар алдан ук әз икән аңлашыла. Телекомпанияның ират хезмәткәрләре бу төрле төстәге акылсызлыкны читтән генә күзәтергә уйлый, ләкин атна ахырына барыбер экспериментта катнашудан тыелып кала алмыйлар. Интересная задумка. Все были нарядными. Я тоже не остался в стороне, поэтому как-то так. Нәтиҗәдә эксперимент шкафның иң ярак киштәләренә күз салу һәм анда кайчандыр яратып алган һәм махсус вакыйганы көткән киемнәрне табу өчен менә дигән сәбәп булып чыкты. Төрле төстәге атна тылсымлы, серле Санта уены белән тәмамланды. Коллективыбыз гадәттәге бүләкләр алмашын мавыктыргыч һәм күңелле вакыйгага әверелдерде. Луч телекомпаниясендә әлеге чаралар тәмамланса да, иң мөһиме ул коллективта биек үрдәләр яуларга һәм яңа проектлар булдырырга илһамландырды. Әлмәт шәһәре Татарстан Республикасының төп спорт үзәкләренең берсе булып санала. Шуңа күрә күп кешеләрнең кыш көнендә дә ялларын актив үткәрүе гаҗәп түгел. Моның өчен калабызда барлык шартлар да тудырылган. Әлбәттә, бу юнәлештә Татнефть компаниясенең ярдәме әйтеп бетергесез. Шундый спорт мәйданчыкларының берсендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Ян тау чаңгысы комплексы 20 ел дәвамында республикабыз халкын сөендерә. Хәзерге вакытта комплекс территориясендә төрле категориядә 7 яктыртылган тау чаңгысы трассасы бар. Һәркем үз әзерлек дәрәҗәсе буенча трассаны сайлый ала. Йомшак, тынычрак яки текәрәк. Биредәге ландшафт һәм табигать актив ял итү өчен уникаль мөмкинлекләр тудыра, дип билгеләү итә Азали Ханнанова. 10 елдан артык сноуборд белән шөгыльләнә һәм киләчәктә дә бу юнәлештә үсәргә тели. Сноубординг ул минем өчен спорт кына түгел, ул гади минем эшем һәм минем киләчәктә минем юнәлешем булырга тиеш дип уйлыйм. Ул спорт түры белән 10 елдан артык шөгыльләнәм һәм бик яратам. Ринат һәм Алена Харисовлар Йоршалы шәһәреннән килгәннәр. Икесенең дә бу спорт төрендә зур тәнәфес булса да, бары тик яхшы кәеф һәм рәхәт ял итүгә өметләнәбез диләр. 7 лет назад впервые стала. Второй сезон только катаю. В декрете была. Күптән булган юк. 15 ел уже шуган юк. Онтылды инде, күптән йөргән юк. Шуңа яңадан йөреп карыйм. Ничек булыр? Карарбыз. Шилковлар 3 кыз тәрбияли. Кичкенәсе Сафхавада изрәп йоклый. Зурлары инструкторлар белән чаңгыда һәм сноубордта шуырга өйрәнәләр. Әти белән әнисе аларны шатланып күзәтә. Чтобы дети были заняты делом, конечно, это в первую очередь здоровье, активный отдых и качественное время с семьей. Хезмәт күрсәтү шартлары елдан ел яхшыра. Агымдагы елда яңа сезонга спорт инвентарен прокатка бирүнең заманча павильоны төзелә. Сегодня это абсолютно новый павильон. Бүген бу экологик стильдәге бөтенләй яңа павильон. Татнефть компаниясе экология турында бик кайгырта. Без даими углерод исен киметү турында уйлыйбыз. Шул исәптән бу павильон әлеге эштә ярдәм итә. Чөнки аның асылында бары агач конструкцияләр, монолит әйберләр минималь кулланылган. О том, как снижать углеродный след, и в том числе благодаря этому павильону, потому что здесь применены деревянные конструкции, здесь минимально использовано монолитных изделий. Монтажники
Төзелеш проектын тормышка ашыруга керткән өлешләре һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен белгечләргә бүләк һәм рәхмәт хатлары тапшырдылар. Мы работаем в команде, да, и очень благодарны всей команде, которая тоже здесь присутствовала. Все помогали, поддерживали друг друга. Было очень классно на самом деле. Надеемся на будущее тоже поучаствовать в этих проектах. Аннан кала быел Ян Таушаңгысы комплексы кунакханасы Идел буе федераль округы кунакханалары арасында Россия таулары 3-нче милли премиясе җиңүчесе була. Это наш имидж, мы его пытаемся... Бу безнең имидж, без аны һәр вакыт саклыйбыз, яхшыртырга тырышабыз. Безнең өчен кунаклар ләззәт алуы һәм елдан-ел безнең курортны сайлап кунакка килүләре бик мөһим. Все-таки получали удовольствие, да, и с каждым годом все больше и больше посещали наш курорт. Зурлар табигатькә сокланып таудан шуганда бала чагалар яратып тюбинг ташуалар. Өлкәннәр дә кешеләр дә үзләренә шөгыль таба алганга, кешеләр рәхәтләнеп кире бирегә ял итәргә кайталар. Шәһәребез халкы һәм кунаклары яңа ел бәйрәмнәрендә дә биредә кышкы күңел ачулардан ләззәт ала. Ян Таушаңгысы комплексының эш графигы рәсми сайтта күрсәтелгән. Күптән көтелгән яңа ел бәйрәмнәре килеп тә җиттеләр. Һәм без сезгә аларны файдалы һәм саф һавада үткәрергә тәкъдим итәбез. Кышкы яллар кызыклы усын өчен калабызда мәйданчыклар үз эшен инде башлап җибәрде. Аларда каникул вакытында күңелле бәйрәм программалары оештырылачак. Яңа ел көннәренә афиша алдагы минутларда. Яңа елны үзәк чыршыда билгеләп үтәргә мөмкин. Биредә чаралар төнге 11 сәгатьтә башлана һәм 2:30 минутка кадәр дәвам итәчәк. Яңа ел төне Кыш бабай һәм Кар кызы катнашында интерактив күңел ачу программасыннан старт ала. Төн уртасында Россия Федерациясе президенты һәм Татарстан Республикасы рәисе котлаулары белән традицион туры трансляция узачак. Котлаулардан соң шәһәр халкын һәм кунакларны «Братья месяцы» и «Волшебные часы» исеме астында театральләштерелгән программа көтә. Яңа ел төнен Яршалыдан килгән марш төркеменең ялкынлы чыгышы тәмамлаячак. 7 гыйнварга кадәр өлкәннәр һәм кешеләр өчен чаралар шәһәрнең 5 мәйданчыгында дәвам итәчәк. Бу Каракүз һәм Яшьлек скверы, Үзәк чыршы яны, компетенцияләр үзәге һәм сәламәтлек паркы. Кунакларны мавыктырыч уеннар, конкурслар, флешмоблар белән интерактив күңел ачу программасы, шәһәр һәм район артистлары чыгышлары көтә. Шулай ук әкият персонажлары һәм урам театры артистлары белән күңелле уеннар, яңа ел дискотекалары планлаштырылган. Әлмәт картиналар галереясында көн саен остаханәләр оештырыла. Мисал өчен 4 гыйнварда катнашчылар агачка акрил буяулар белән бизәк төшерү серләре белән танышачак. И раз, два, три, и раз, два, три. Сколько мальчиков хороших, посмотри. Нефтчеләр мәйданында Кыш бабай резиденциясе эшен дәвам итә. Биредә шигырь сөйләгән яки җыр җырлаган һәр балага татлы бүләк бирәләр. Моннан тыш Нефтче мәдәният йорты мәйданында яңа ел квесты бара. Катнашу өчен телефонда Новый год Статнефть исеме астында кушымтаны булдырырга кирәк. Теләге булган һәркемгә 14 локация буенча узарга кирәк. Шуннан соң катнашчылар резиденциядә кыйммәтле бүләкләр ала. Кыш бабай резиденциясе һәр көнне 8 гыйнварга кадәр Нефтче мәдәният йорты янындагы мәйданда эшләячәк. Ознакайлылар да кунакларына ярыйсы кызыклы программа әзерләгән дип хәбәр итә махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина. Сүз аңа. Яңа елны ничек каршы алсаң, шулай үткәрерсең диләр. Азнакайның купшы бизәлгән чыршылары янында булып, креатив чараларда катнашкан һәркемнең теләкләре кабул булыр дип ышаныйк. Ә инде шәһәр урамнарына чыксаң, күзләрне камаштырырлык бизәлеш, хозурлыкка юлыгасың. Күңелне яңа ел кәефе биләп ала. Сөембикә урамы һәр елдагыча игътибарны җәлеп итә. Урам якты, бизәлеше күзне камаштыра. Нефтчеләр урамында исә яңа атрибутлар да пәйда булган. Яңа елны каршы алу кичендә Татарстан мәйданында 18 сәгатьтән бәйрәм тамашалары башланып китәчәк.
Театральләштерелгән күренешләр, музыкаль чыгышлар, Кыш бабай белән Кар кызы, әкияти геройлар, бәйрәм кунаклары күңеленә хуш килер. 6 гыйнвар көнне көндезге сәгать 10-да Ишкәев исемендәге ял паркында Чаналар бәйгесе уздырыла. Чана Фест 2025 исеме астында узучы креатив Чаналар фестиваленә рәхим итегез. Азнакайда Кыш бабай резиденциясе 23 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр һәр көн 15 сәгатьтән 21 сәгатькә кадәр тулы көченә эшләячәк. Чыршы тирәсендә балалар өчен күңел ачу чаралары оештырылачак. Бәйрәм уен-көлкегә, тәбрикләүләргә, бүләкләргә бай булачак. Кыш бабай белән Кар кызы сезне көтә. Гомумән, шәһәрнең төрле почмакларында һәр көн сайын кызыклы чаралар уздырылачак. Килми калмагыз. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты өчен Азнакайдан. Ут күршебез Бөгелмәдә булачак бәйрәм программасы белән сезне Айгөл Шәрәфиева таныштырыр. Күңел ачып, ял итәргә теләүчеләргә һәр көн диярлек төрле чаралар узачак. Алдагы ял көннәрендә Ярослав Гашек музеенда прәннек йортлары бәйгесендә катнашучыларны көтеп калалар. Биредә ретро чыршы уенчыклары һәм открыткалар белән танышырга мөмкин. Дорогие друзья, Барыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз һәм сезне 3, 4 һәм 6 гыйнварда көтеп калабыз. Музеебызга керү бушка, мастер-класслар узачак. Килегез барыгызда. 2 гыйнвар көнне техника йорты фойесында Кыш бабай резиденциясенә кереп көн дәвамында кунакта булырга мөмкинчелек бар. Ә һөнәрләр йортында 12 сәгатьтә әкиятта кунакта дип исемләнгән мастер-класс ачыла. Анда гипстан фигуралар ясап булачак. 4 гыйнвар Үзәк мәйданда 17 сәгатьтә спорт уеннары белән берлектә яңа ел теләкләре концерт күңел ачу программасы уздырылачак. Татар мәдәният үзәгедә бөгелмәлеләр өчен кызыклы чаралар әзерләгән. Беренчедән барчагызны якынлашып килүче бәйрәмнәр белән яңа еллар мөбарәк булсын. Инде татар мәдәният үзәгенә килгәндә шундый чаралар көтелә. Беренчедән инде бу елга кереп калган ретро биюләр, аны безнең анда катнашучылар бик көтеп алалар. Шуңа күрә рәхим итегез бу чарага. Бу якшәмбе көнне 16 сәгатьтә башлана торган чарабыз. Инде яңа елга килгәндә, яңа ел бәйрәмнәрендә гадәткә кергән традиция буенча татарча солянка 4 январда бу безнең Үзәк мәйданда була. Башлана 16 сәгатьтә шәһәрдәге барлык туганнарыбызны, шәһәр кунакларын көтеп калабыз. Аннары инде тагын бер бик зур чарабыз көтелә. Ул инде безнең искечә яңа елны каршылау бар. Татар мәдәният үзәге монда да бик актив катнаша. 14 январда ялгышмасам 16 сәгатьтә шулай ук безнең монда зур концерт көтелә. Анда инде ут күршеләрбез Баулы, Азнакай, Лениногорск һәм дә Башкортстаннан килүче кунакларыбыз, артистларыбыз бар. Шушы чараларны матур итеп бергәләп үткәрергә язсын. Бәйрәм көннәре Раштуа бәйрәме белән тәмамланачак. 7 гыйнварда техника йорты янындагы мәйданда 16 сәгатьтә яңа ел һәм Раштуа тылсым һәм сихерчелек чарасы планлаштырылган. Сезгә яхшы яллар теләп, Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.